TV. Selam dostlar. Atnaның ең яхшы клиплары тупланган музыкаль коймак тапшыруында бүген сезне мин Гүзәл Зияддинова сәламлыйм. Хөрмәтле тамашачылар, яраткан артистлар җырчыларыбызның иҗатын, тормышын Instagramнан күзәтеп барабыз хәзер. Шулай бит? Күпләр күзәтеп кенә калмыйча, аларга төрле комментарийлар, фикерләрен дә җиткереп тора. Матур сүз ирештирсәләр, җанга дәва да бит. Тик араларында теге яки бу артистка ямсыз сүзләр язучы, кимсетергә теләүчеләр дә аз түгел. Хейтерлар дип атыйлар андыйларны. Җырчылар үзләре шушы хейтерлар белән ни рәвешле көрәшә икән? Араларында бит артистларның гаиләләренә дә тел теш тидерергә теләүчеләр очрый. Җырчылар белән сөйләштек, ни әйттеләр икән дисезме? Хәзер сөйләрмен. Башлык тизрәк. Иң яхшы клиплар хит парадын бу атнада Алинә Даутова ачып җибәрә. Хейтерлар белән көрәшү усулларын нинди дигән сорауга ул: Аллага шөкер, миңа теләсә нәрсә язып утыручылар юк. Язсалар да алар белән көрәшеп йөрергә вакытым да, теләгем дә юк ди җырчы. Бары тик бәхетсез кеше генә начар уйлар уйлап, башкаларга килбәтсез сүзләр яза ала дигән фикерен җиткерде ул. Шуңа күрә бар кешегә дә үз бәхетен табып, рәхәт яшәүләрен теләп кала Алинә һәм үзеннән матур бүләк җырында ирештерә. Дәшми уздың 15-нче орын. Мең тапкыр гафу үтенәм, синнән яраткан кешем, яшьлек юләрлеге белән сине югалткан өчен, гомер буе эзләсәм дә синдә ярны тапмадым, юлларымда киртә булды сиңа биргән антларым. Сөюдерләп янган җанда яңа хисләр тисүнде, башка ярата алмадым, бәхеткә юл эзләде. Гомер буе эзләсәм дә синдә ярны тапмадым, юлларымда киртә булды сиңа биргән антларым. Гомер буе эзләсәм дә синдә ярны тапмадым, юлларымда киртә булды сиңа биргән антларым. Иреннәрең тәме әлдә саклана йөрәгемдә, зәңгәр күктәй зәңгәр күзләр, бары тик синдә генә. Гомер буе эзләсәм дә синдә ярны тапмадым, юлларымда киртә булды сиңа биргән антларым. Мең тапкыр гафу үтенәм, синнән яраткан кешем, яшьлектәге мәхәббәтем җанда саклаган өчен. Гомер буе эзләсәм дә синдә ярны тапмадым, юлларымда киртә булды сиңа биргән антларым. Гомер буе эзләсәм дә синдә ярны тапмадым, юлларымда киртә булды
бетергәндә без дүрт аякланып аңа каршы өрмибез дип фикерен кыска тотты хит парадның чираттагы баскычын алган Рафис Калимуллин. Комментарийларда да директка да әллә нинди начар сүзләр язучылар бар. Әмма аларга каршы әйтеп, рәнҗидәсем килми минем аларны. Бик җавап бирәсем килгәндә дә матур итеп елмая торган смайликлар гына юллыйм һәм иҗатта юлымны дәвам иттерәм ди ул. Җырчыга юл бирик. Аның «Син минем» клипы бу атнада 14-нче баскычта тукталды. Yazmını, sensiz tağın arı tağmını. Yanaşımda seni bulmazsan köngül tolu zarımını. Tağlarımı da sen minim, yazlarımı da sen minim. Məhəbbətim illərini də, nazlarımı da sen minim. Tağlarımı da sen minim, yazlarımı da sen minim. Məhəbbətim illərini də, nazlarımı da sen minim. Irteleri de tankışı Mine köklerge kötergen ışın suyulmeyken şoşı Dağlarımı da sen minim Yazlarımı da sen minim Məhəbbətim illərini də Nazlarımı da sen minim Dağlarımı da sen minim Yazlarımı da sen minim Məhəbbətim illərini də Nazlarımı da sen minim Музыкаль коймак хит парады сәхнәсенә менә хәзер чыгачак җырчы хейтерларга рәхмәт әйтәм ди. Юк шын, әле ул башка җырчыларга да хейтерларга үтемле җавап юллау өчен мөмкинлек бирә. Сүзен Рамил Әймәтдинов турында. Аның мактау тактасы дигән тапшыруын барыгыз да беләдер. Тапшыруга чакырылган җырчылар хейтерларның үзләренә язганнарын укый, аннан җавап та кайтара. Шул ук вакытта ул хейтерларның аккаунтлары экраннан да күрсәтелә. Хәзер хейтерлар ни эшләсен? Рамилнең мактау тактасын сүгергә тотынган. Имеш мондый тапшыру ясау мөселман кешесенә килешми икән. Рамил нәрсә ди? Дөрес, рәхмәт ди. Аның хит парадта 13-нче урын алган Җан Гөлем клибын иҗатын хөрмәт итүчеләргә күчтәнәш итеп юллый. Хейтерлар да карасын.
Ялтыраган күк йөзеңдә Җыр яздым синең назлы исемеңә Мәңгегә бергә булу хыялымда Сүрәтең һәр вакытта күз алдымда Кайда җан гөлем, якты күз нурым Сөйкемле җаным, минем язмышым Кайда җан гөлем, якты күз нурым Сөйкемле җаным, минем язмышым Ходаем инде безне айырмасын Мәхәббәт бар икәнен онытмасын Мәңгегә күңлебездә җыр яшәсен Бер кайчан сөю хисләре сүнмәсен Кайда җан гөлем, якты күз нурым Сөйкемле җаным, минем язмышым Кайда җан гөлем, якты күз нурым Сөйкемле җаным, минем язмышым Дуслар, хит парадның 12-нче баскычына да җиттек. Хейтерлар турындагы сорауларны шушы урынны алган Хәмид Каримовка да бирдек. Хейтерлар бит алар үзләре дә җавап биргәнлегенә көтеп тора. Кешенең кәефен төшерү өчен тырыша, ә мин аларга игътибар итмим. Провокацияләргә бирешмәс өчен кайберләрен хәтта кара исемлеккә дә кертәм. Бетте китте, вәссәлам ди җырчы. Я, клипны карыйк хәзер. Cevap birisi yok bir kayda İşitilmi kayda avazlarda Mayak bul seni yoğalganlarga Aşkın elinin bu yaşını dünyaya Hey, alıştık bu gay Yoğaldık bu gay Tılmanlı yolda Жәллим инде мин ул хейтерларны. Үз эшләре булмаган, башкалардан бик тә көнләшә торган, үзләре булдыра алмаучы мискин кешеләр инде алар дип сүзен башлады музыкаль каймакның 11-нче урынын алган Алсу Фазлыева. Артистларга теләсә нәрсә язып утыручылар, шул җырчылар янәшәсендә генә йөрүчеләр инде ул. Сүзләренә исем дә китми, ә үзләрен кызганам ди ул. Ә без Алсуның Әтиемнең капкалары клибын сокланып карыйк. Якларга кайттым мин әтиемнең өенә Әтиемнең капкалары
şulay aşıqdırсын. Әлі тағыл ұзақ yıllar көршірген насip болсын. Сары бик матур төселәре, әтияне хисләре, яшел төсле бизәкләре, тынычлык теләүләре, әтиемнең капкалары гел шулай ачыктырсын. Әле тагын узак еллар күршергән насip булсын. Хейтерларның кем икәнлекләрен ачыкламыйм да, эзләмим дә. Кирәкләре юк миңа аларның. Язалар икән, эшләре юктыр. Мин аларны хәтта блогка кертеп утырырга да вакыт әрәм итмим ди. Хит-парадның беренче унлыгын ваклаучы җырлы гаилә башлыгы Илназ Бак. Гүзәл Идрисова да шундыйрак фикердә. Бәхетсез, мискин кешеләр бит инде алар, хейтерлар. Эй, интегә инде булар дип карыйм андыйларга. Җырчыларны түгел, үзләрен кимсетеп утыралар шулай ди Гүзәл. Әлеге акыллы фикерләрне җөпләп, матур клип та күрсәтәбез сезгә хәзер. Пар алма, 10нчы урын. Yazda şeşekке kumile olmamış bakşaları, Kızarıp da ağlanıp da ilgiri olmaları. parılmaday parılmaday yaşıyalı seyilir. Mehabet bakşalarında siyurasla dürünüp, parılmaday parılmaday yaşıyalı seyilir. Mehabet bakşalarında siyurasla dürünüp, almalarının şeşkelerin salkın kırrav almasın. Berkisken olma yolganmı bu Birge yazmasın. Parılmaday parılmaday yaşıyalı seyilir. Mehabet bakşalarında siyurasla dürünüp, parılmaday parılmaday yaşıyalı seyilir. Mehabet bakşalarında siyurasla dürünüp. Дуслар, әмінә хәзер без музыкаль коймак сәхнәсендә бик тә бәхетле җырчыны күрәчәкбез. Чөнки аңа Инстаграмда начар сүз язучылар гомумән дә юк икән. Хейтерларның кем икәнлеген дә белми ул. Алай гына да түгел, яратам мин ул Инстаграмда комментарийлар укырга. Гел матур теләкләр генә ирештерәләр бит анда дип гаҗәпләнеп җавап бирде Рамил Галимҗанов. Без исә җырчыбыз өчен сөеник дә бу атнаның 9нчы урынын тапшырганга. Утыр әле әни яннарыма, бер бушатыйм әле күңелне. Син янымда булган чакта миңа шундый рәхәт, шундый күңелле. Кулларыңны кулларыма алыйм, тойым әле синең җылыңны. Башкаемны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы җырыңны. Кулларыңны кулларыма алыйм, тойым әле синең җылыңны. Башкаемны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы җырыңны.
yanlarıma Suz geli мұңлы keylärni Rәхәтләнеп ике жырлыйг әле Шиткә куйып барлык эшләрне Кулларыңны кулларыма алыйм Өйем әле синең жылыңны Башкаемны инәреңә куйып Тыңлыйм әни мұңлы жырыңны Бу атнаның иң яхшы җырлары исемлегендә 8нче баскычта урнашкан Иркәнең хейтерлар белән сөйләшүенең үз рецепты бар. Әгәр хейтер начар комментарийларын Instagramда үзенең реаль аккаунтыннан яза икән, бер сүздә дәшмим дә, эшләмим дә. Ә менә шул ямсыз фикерләрен язу өчен башка ялган аккаунттан язып утыручыларны шундук блокка кертәм ди ул. Беренче мәлне бераз кәеф кырыла иде инде. Ә хәзер елмаям да блокка кертәм, елмаям да блок куям аларга ди ул. Беләсезме, хәтта башка кеше исеменнән язып утыручыларны язу манерасыннан, сүзләреннән танып була икән. Ярый, хейтерлар блокта утыра торсын, ә без Иркәнең үзен сәхнәгә чакырыйк. Рәхим ит. Хит-парад сәхнәсенә хәзер чыгачак җырчыбыз да хейтерлар белән сүзне кыска тота. Укыйм да язганнарын хәерле юллар теләп, кара исемлеккә озатам ди Илмира Сөләйманова. Ә менә үзен хөрмәт итүче подписчикларына ул бары тик яхшы теләктә. Әнә бит, дусларым, дусларыма дип матур теләкләрен җыра аша ирештерә. 7нче урын. Каршы чыгып атын бейләр дустың булсын дигәннәр. Бар дусларым сезнең белән бергә кичкән күргәннәр. Бар дусларым сезнең белән бергә кичкән күргәннәр. Күңел түрләрендә урын дусларым дусларыма. Сез бит ян биреп торучы минем тормышларыма. Сез бит ян биреп торучы минем тормышларыма. Иске дус язганы алмаштырмас диләр бит. Кирдисәләр утка керә сыналган дусларым бит. Кирдисәләр утка керә сыналган дусларым бит. Күңел түрләрендә урын дусларым дусларыма. Сез бит ян биреп торучы минем тормышларыма. Сез бит ян биреп торучы минем тормышларыма.
Язалар икән, димәк алар минем иҗат белән танышып, кызыксынып бара. Димәк, мин алар өчен кызыклы. Бу атнада хит-парадта 6нчы урынга лаек булган Миндияр Шаймарданов менә шундый фикердә. Әйдә, көнләшә бирсеннәр. Кәефемнең кыйпылчыгын да аларга әрәм итәсем юк әле дип елмая егет. Аның каравы, аның бар игътибары теге серле карашка юнәлгән. Синең карашларың дип моңлана бит. Açıp kuyudum perdelerine, tulgan ayını күрергә. Saf hislerim күңелемнән яқты нурга үрелә. Синең карашларың, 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 мин онытмамын, онытмамын, онытмамын. Синең карашларың, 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 мин онытмамын, онытмамын. Синең карашларың, карашларың. Синең карашларың, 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 мин онытмамын, онытмамын, онытмамын. Синең карашларың, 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 мин онытмамын, онытмамын. Карашларың. Синең карашларың, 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 мин онытмадым, онытмадым. Карашларың. Хәзер чыгыш ясаячак җырчыга бер хейтер үзе дә сизмәстән ярдәм иткән икән. Әйе, бер вакыт Рената Тейның директорына бик ямсыз эчтәлекле хәбәр килеп төшә. Күңеле бик тә кырыла җырчының. Тик ул алада шул хейтерга рәхмәт белдереп, бәхет һәм уңышлар теләп җавап яза. Икенче көнне әлеге хейтерның теге хәбәреннән җилләр искән була. Ренатаның матур теләкләрен укыгач, хейтерның вөҗданы азаплагандырмы? Монысы билгесез. Тик менә шул очрактан соң җырчы бер фикерендә нык тора. Начар сөйләүчеләр, арттан сөйләүчеләр ул. Димәк, син алда барасың. Ренатаның «Мин яшим» клибы бу атнада 5нче урынны яулаган. Хит-парадның иң кайнар беренче 5леген ваклыйбыз икән бит хәзер. Артык ышануым күп вакытта төшә кыйммәткә. Ялгышларым мине кеше итә, табышларым мине яшәтә. Үкенечле түгел берсе дә. Эзләнүләр белән еллар үткән,
Хейтерлар дигәннәре әллә ни юк әле алар. Дөресен әйткәндә, киләчәктә дә очрамасын иде инде алар. Алардан курыкканга түгел, барыбер исем китмәячәген белеп әйтәм ди, иҗат юлын әле яңа гына башлаган Айрат Ибраев. Русчалатып әйтсәк, настрой дигәне дөрес сайланган, алдагы иҗатында уңышлар телибез. Клибына да чират җитте. Пар канатым 4нче орын. Мине бүгенге көнем белән яннарыңда бәхетле. Ходай бирде икебезгә пар канатлы бәхетне. Өннәп алган, сынап алган, син минем пар канатым. Үземнеке итеп сине гомерлеккә яраттым, гомерлеккә яраттым. Сынап алган, син минем пар канатым. Үземнеке итеп сине гомерлеккә яраттым, гомерлеккә яраттым. Иңләгәнедә тормыш күген, иңләрдә пар канатлар. Икәү тигез атлаганыда хыяллар ул парадылар. Өннәп алган, сынап алган, син минем пар канатым. Үземнеке итеп сине гомерлеккә яраттым, гомерлеккә яраттым. Сез әзерме? Җиңүчеләр эшлеген ачыклар чак җитте. Хейтерларга карата мин бик нык торам. Нормага керми торган сүзләр язалар икән, минем дә җавап шундый булачак. Каты бәреләләр икән, мин дә кимен куймыйм ди чын мишәр егете Фирдус Тямаев. Сүз тәнкыйть турында бармый, критиканы аңлап кабул итәм мин. Ә менә сүзләрен үлчәп сөйли белмәүчеләр, әнә Кара исемлек дигән чүплектә утырады Фирдус. Менә шулай. Хит парадның бронзасын алган клипны карыйк хәзер. Син искәдә бәлки алмыйсыңдыр, мин дәштем әле түзмәдем. Юк шул онытмадым, син яшьлек ярым, сине генә эзли күзләрем. Белсәң иде, белсәң иде, белсәң иде, үзгәрүләр күңелне. Кавышулар насыйп булмаса да, нинди бәхет сине сөюем. Белсәң иде, белсәң иде, белсәң иде, үзгәрүләр күңелне. Кавышулар насыйп булмаса да, нинди бәхет сине сөюем. Nazlar bilen tulu kişlerimiz, üzek üzüp düşe islerge. Yerin kanatlanıp, utlar gibi yanıp, sinden selamıgına kilse de. Bilsen miydi, bilsen miydi, bilsen miydi, üzgünlerin gününe. Kavuşurlar nasip olmasa da, nindi bәхет сине сөюем.
чартның икенче урынын эстрадабызның тагын бер җырлы гаиләсе Алсу Азат Фазлыевлар яулады бу юлы. Алсуның хейтерларга карата уйларын без инде беләбез. Азат та тормыш иптәше белән бер фикердә. Исебездә китмиде ул. Үз йөзләрен күрсәтергә куркып, ялган аккаунтлардан пычрак ыргытучыларга ни дияргә була инде? Аларга игътибар итүнең дә мәгънәсен күрмим. Гаиләбез өчен, бер-беребез өчен яшибез бит, диде Азат. Синең өчен сөюләрен дип күзгә күз карашып җырлыйлар. Карыйк әле. Şulay da işit yüreğimde Sina gına bergen sözlerimini Senin için, senin için, senin için benim söylerim Senin için, senin için, senin için yanıp yürülerim Singing out, singing out, singing out benim senin için Yaşım var, yaşım var, yaşım var senin için Senin için, senin için, senin için benim söylerim Yaşım var senin için Singing out, singing out, singing out benim senin için Yaşım var, yaşım var, yaşım var senin için Музыкаль коймак хит парадының коймагын бу атнада Лилия Хаснулова татып карый. Теләсә нәрсә язучылар эшсезлектән интегүчеләр ул. Аларга игътибар итеп күңелләрен күтәрмим әле. Чөнки эшем күп минем. Иҗатымны кайгыртуны күпкә файдалырак күрәм ди ул. Менә шулай хейтерлар провокациясенә бирешмичә, үз юлында нык торганга күрә, бу юлы хит парад финишына беренче булып килде Лилия. Без исә котлауларыбызны җиткерәбез дә уңышлар теләп калабыз үзенә. Лилия, ә син җиңү җырыңны башкар инде хәзер. Кышларның ак бураны бүләге шатнама суыгы түзәрлек янәшә булганда сөйгәнем күренә матурлык гүзәллек язларның исседә төседә сөйдән торганын белмәдем бар дөньям шешкәгә күмелде язларда табылдың сөйгәнем язларның исседә төседә сөйдән торганын белмәдем бар дөньям шешкәгә күмелде язларда табылдың сөйгәнем Күзләрем муллыкта шулай да ялгызым байлыкта күренми нигәдер җәйләрнең җылысы йөрәкне җылытып өлгермәй язларның исседә төседә сөйдән торганын белмәдем бар дөньям шешкәгә күмелде язларда табылдың сөйгәнем язларның исседә төседә сөйдән торганын белмәдем бар дөньям шешкәгә күмелде язларда табылдың сөйгәнем
Кадерле тамашачылар, бу атнада тәмле татлы музыкаль коймагыбыз шундыйрак булды. Җырчыларның әйткән фикер тәкъдимнәре сезгә дә файдалы булыр дип ышанып калабыз. Кәефегез һәр чак күтәренке булсын. Бу атнада матур җырларны бергә туплап, сезгә җиткерүчесе мин Гүзәл Зиядинова булдым. Яңа очрашуларга кадәр ничек әле? Сагынып торыгыз.